إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه برشا ғалемнәрне юктан бар кылып безне үзенең күпме санасак та санап бетерә алмаслык хөрмәтләрендә киң нигъмәтләрендә яшәтүче бердән бер Раббыбыз, бердән бер хак илаһыбыз булган Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән һәм үзенең бөтен тормыш дәврендә безнең өчен иң хәерле, иң күркәм үрнәк булган сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Тиешенчә аның әмерләрен үтәп, тиешенчә тыелыгыз һәм Аллаһ каршына мөселман булмаган хәлдә кайтудан сакланыгыз диде. Шулай ук сөйкле пәйгамбәребез үзенең бер хадисендә әйтте: "Кая гына булсаң да Аллаһыга тақва бул" диде. Әгәр дә бер явызлык кылсаң, артыннан изгелек кыл һәм ул изгелегең явызлыгыңны сөртер диде. Һәм кешеләр белән күркәм мугамәләдә тор диде. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә юктан бар кылган иң кадерле, иң хөрмәтле мәхлукларның берсе ул инсан, кеше булып тора. Һәм иң кыйммәтле мәхлукларның берсе кеше гомере булып тора. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисендә килгәнчә, яралгы, зародыш дип әйтәбез, анасының карынында 120 көнлек булганда Аллаһ күкләрдән аңа махсус фәрештәсен җибәрә. Һәм ул фәрештә аңа җан алып килә, һәм җан өрә. Шул мизгелдән яралгы кеше исемен ала һәм кеше булып атала. Шул ук көнне фәрештә аның язмышында билгеләнгән гомерлек ризыгын, эчәсе суларын, сулыйсы һавасын, йөрәгенең һәр тибешен, ягъни язмышын калдырып китә. Аллаһ Тәгалә үзенең кылларының матди һәм рухи тормышларын саклау өчен кешеләрнең өстенә дин кануннарын бирде. Аллаһының дине кеше гомерен саклый. Аллаһының дине кешеләрнең шушы иминлекләрен саклый, булдыра һәм саклый, һәм шуның өчен дин килде. Һәм кем динне дөрес чыганаклардан, дөрес остазлардан өйрәнсә, исламның дошманнарыннан түгел, исламны эчтән аңлаган, Аллаһының хак хөкемнәрен дөрес итеп аңлаган галимнәрдән өйрәнсә, ул белә, исламда булган һәрбер хөкем, һәрбер фарыз, һәрбер ваҗиб, һәрбер сөннәт, һәрбер харам ул безнең тормышыбызны җимерми, саклый. Ул безнең гомеребезне саклый. Һәм җәмәгать кешеләр менә шушы хакыйкатьтән китеп, үзләренең кешелеклекләрен югалталар. Шушы хакыйкатьтән китеп, кешеләр арасында дуслык, татулык бетә. Һәм кеше үз кулы белән шушы Аллаһ биргән тормышны, кешеләрнең гомерен җимерә башлый. Нәтиҗәдә динсезлек сәбәпле бер-береңне рәнҗетү, бер-береңә зулымлык кылу, бер-береңнең башына басу, бер-береңнең хакына керү, хәтта кан кыюлар барлыкка килә. Һәм исламда Аллаһ Тәгалә биргән гомерне алу иң олуг җинаятләрнең берсе булып тора. Аллаһ Тәгалә каршында бер гаепсез кешенең үтерелүе җирдәге бөтен кешеләрнең дә халак булулары белән бер дәрәҗәдә була. Аллаһ Тәгалә Маида сүрәсенең 32-нче аятында әйтте: "Ман катала нафсан бигайри нафсин ау фасадин фил ард", кем дә кем сәбәпсезгә,
кемнедер үтергән өчен дә түгел, бозыклык кылганы өчен дә түгел, сәбәпсезгә бер жан иясен үтерсә, бер кешене үтерсә, факаннама катала ан-наса җамиган, ул бөтен кешелекне үтергән кебек булыр ди. Туктале, ул бит берне генә үтерде. Юк, Аллаһ каршында ул бөтен кешелекнең канын кыйган кебек булыр ди. Ва ман ахяха, кем киресенчә, наоборот дип әйтәбез, бер кешенең гомерен саклап калды. Факаннама ахя ан-наса җами'a, ул ди бөтен кешелекнең гомерен саклап калган кебек булыр ди. Маида сүрәсе 32-нче аят. Һәм җәмәгать кешелек тарихында иң беренче булып җир өстендә кан кыючы атабыз Адәмнең улы Кабил булды. Ул үзенең бер туганы Хабилгә килгән нигъмәтләргә көнләшеп, үзенең нәфесен тыя алмыйча, аны үтерергә җөрьәт итте. Үлгән туганының тәнен нишләтергә дә белмәгәндә, Аллаһ Тәгалә аның янына каргаларны җибәрде. Һәм бер карга икенчесенең үле тәнен тымшыгы белән, тырнагы белән җиргә күмүен күргәч, ул ни үкенеч миңа, шушы карга кебек тә була алмадым, туганымны да җирли белмим бит дип, Хабилнең гәүдәсен шунда җиргә күмеп куя. Гүргә иңдерә. Шул көннән Аллаһ Тәгалә җирдә яңа канун урнаштырды, яңа кагыйдә урнаштырды. Җир өстендә кашан гына, нинди генә гасыр булмасын, нинди генә замана булмасын, дөнья беткәнче, әгәр дә нахакка бер кешенең каны түгелсә, аның гынахасы шушы җинаяткә беренче нигез салган кешегә бара. Беренче мәртәбә шушы үрнәкне күрсәтте, бөтен җир өстендә булган кан кыюларның гынахасы аңа бара. Һәм бу канун кан кыюга нигез салуның никадәр куркыныч башлангыч икәнен күрсәтә. Һәм шуннан да җәмәгать, без бүген шундый бер заманада яшибез. Әйтергә дә куркам, әллә без артык күбәеп киттек шунда, әллә без артып киттек шунда. Бүген кеше гомере бер нәрсәгә дә тормый. Бер нәрсәгә дә тормый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моннан 1400 ел элек әйткән, ахыр заман алдыннан җир өстендә кеше үтерүләр киң таралыр дигән. Ягъни кеше кешене үтерә башлар дигән. Һәм җәмәгать, әгәр дә узган гасырның тарихын гына өйрәнсәк тә, әллә кая китмик. Меңәр елларны карамыйк, узган гасыр 20-нче гасырны гына карасак та, андагы төрле сияси үзгәрүләр, инкыйлаб революциялар, милләт-ара, ил-ара низаклар, байлык бүлүшүләр сәбәпле күпме гаепсез кешеләрнең каннары җир туфракка сеңдерде. Санап китсәң, исең акылың китә. Алыгыз. Булсынмы ул беренче бөтен дөнья сугышы, ничә миллион кеше. Россиядә гражданская война, гражданнар сугышы. Вторая мировая, беләбез, икенче бөтен дөнья сугышы. Вьетнам сугышы. Испаниядә гражданнар сугышы. Ничә ел, әле без кичкенә вакытта беләбез, Ирак белән Иран сугышы. Афганистанда күпме кеше, Кавказда күпме кеше, Сириядә күпме кеше. Башка илләрдә, Украина белән сугыш күпме кеше. Барысын да җыеп китсәң, ансы инде без 21-нче гасырга чыктык, ләкин 20-нче гасырны гына бар шундый галимнәр, алар җыйганнар сугышларны. Һәм һәрбер сугышта шама белән күпме кешене үлеп, санап 100 миллион. 100 миллионнан артык китәди сугышта үлгән кешеләр. Монда сүз бармый авырып үлгәннәр, монда сүз бармый анда төрле яман авырулардан үлгәннәр, алар табигый үлем санала. Монда сүз бара кан кыюлар. Кан кыюлар. Һәм әлбәттә сугышларны, сугыш ялкынын төртеп җибәргән патшалар һәрберсенең аның своя истина, своя правда. Әйе, ул әйтә, мин дөрес эшләдем, мин фәлән ди, үз гаделлеге бар, ләкин менә шушы 100 миллионга якын кешенең гади халык күбесе бит аның. Хәтта бик ватан сугышында шын солдатлар, аларның саны әз үлгән. Әмма ләкин күпме кеше гади кешеләр, күпме хатын-кызлар, күпме әби-бабайлар, күпме балалар фашистлар тарафыннан йорткыртларча үтерелгән. Ягъни ул корал тотып фашистка чыкмаган, әмма аны барыбер үтергән. Шуңа күрә җәмәгать буларга аны аңлатып булмый.
Һәм алар кіріп, аларны үтерделәр, һәм алардан сорасаң терелтеп, нигә син үтерделәр дип, алар белмиләр. Менә фашистлар күпме балаларны үтергәннәр, күпме хатын-кызларны. Әгәр дә аларны терелтеп сорасаң, Аллаһ сораячак аларны терелтеп кыямәт көнендә. Сезне балакайлар нигә үтерделәр дип, сезнең ни гаебегез бар иде дип. Алар аны белмиләр. Алар аны белмиләр. Менә шуңа күрә җәмәгать, бүген без сезнең белән яшибез чыктык 21 гасырга. Сегодня, дорогие братья, мы сегодня живем в 21 веке. Альхамдулилля, в нашей стране, в наших местностях нет войны, нет голода. Мы живем в таком достатке. Наши предки этого даже во сне не видели. Они даже не думали, что вот такая жизнь, она может быть. Даже, наверное, наши бабушки, дедушки, когда по вечерам дуга делали и просили у Аллаха рая, они наверняка даже рай себе не могли представить вот таким, который мы с вами называем кризис. Да, сегодня тяжело жить. Они даже не могли представить такой достаток, такую жизнь. Но сегодня мы живем вот в такой стране, вот в нашей стране только ежегодно происходит 50, 60, 70 тысяч убийств в год. Ежегодно мы, то есть наши граждане, мы убиваем друг друга. 50 тысяч, 70, 60 тысяч человек мы убиваем. И тот, кто убивает, у него нет нации, у него нет религии. Потому что русский убивает русского, татарин убивает татарина, мусульманин поднимает руку на мусульманина. И христиане, они больше носят крест, чем мы полумесяц, да? У нас как бы такой ценности нет. Но сегодня, когда человек, который называет себя последователем Христа и носит на шее крест, он идет и убивает того, кто носит на шее крест. Разницы нет. Люди убивают друг друга. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал это в сборнике имама Муслима, что перед концом этой жизни, перед началом судного дня, придут дни, когда убийца будет убивать и не знать, за что он убивает. А тот, кого убили, его убьют, но он не будет знать, за что его убили. То есть бессмысленная война, бессмысленное убийство. Люди не знают, люди убивают, и людей убивают. И эти, не те, не знают, за что они убивают и за что их убивают. И вот сегодня утром, да, мы услышали страшные новости. Сегодня джумга. Мусульмане идут, машаллах, взяли гусль наши братья. Они попрощались со своими семьями, улыбнулись, наверное, сказали, что вот после джумга придут домой, да? В Новой Зеландии, в 2 мечетях. Вот эти дикие варвары, животные, которые зашли в эту мечеть и просто перестреляли людей. И еще сняли это на видео. Да, то есть человек убивает ни в чем не повинных людей, снимает это на видео, еще выставляет куда-то в Твиттер, куда-то. То есть, что движет этими людьми? Убили больше 40 наших братьев. А сколько еще врачи борются за их жизнь? То есть, что происходит? Что происходит на этой земле? В чем они виноваты? Да, не все, может быть, были гражданами Новой Зеландии. Да, среди них были беженцы, мигранты, которых иногда местные жители ненавидят. Но они же оставили свою родину, свои земли не от хорошей жизни. Они пришли туда именно искать безопасность, искать возможность исповедовать свой ислам, свою религию. Поэтому вот это кощунство, это варварство, которое человечество не должно совершать. Тем более это превращается уже в знак гордости. Он же не просто это снял. Вот он такой крутой. Он снимает там, меняет магазин, автоматы, дальше стреляет всех. Люди не знают, куда деться, они пришли просто помолиться. Не устраивать какие-то там политические революции. Они просто пришли помолиться, никому не мешают. У себя в мечети. Так ведь? Что происходит? Что происходит? Альхамдулилля. Изги жумга күнне. Тот, кто умирает в этот день, Аллах избавит его от наказания в могиле. Пусть Аллах сделает их, вот эту смерть, шахада на пути Аллаха, мученической смертью, чтобы вот еще несколько недель назад мы потеряли одного брата. Не на войне, а в ДТП. Так ведь, Абдуль-Карим Хазрат. И для многих, для нас,
это было очень сложно, очень тяжело это пережить. Мы думали про его детей. Вот представьте себе, сейчас 40 мужчин, 40, может быть, отцов. И сколько у них детей, сколько у них жен сейчас осталось. Так ведь? Поэтому все, что вот это происходит на этой земле, это в человечестве такого не должно быть. И вопрос, а если бы это не было в мечети? А если бы это было в церкви, в синагоге, где христиане, иудеи молились? Какова была бы реакция нас, мусульман, наш мусульман? Такая же. Валлахи, у нас реакция была бы такой же. Потому что никто не имеет права убивать людей. Будь это мусульманин, христианин и так далее. Имам Муслим, Сахих Муслиме, приводится хадис. Как-то раз наш посланник, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда сидел со своими сподвижниками, мимо них проходила джиназа. То есть человек умер, и вот несли его тело. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, увидел это тело, он встал с места. Он встал с места в знак уважения этому покойнику. Тогда кто-то из сподвижников, который знал, кто умер, он воскликнул: «Я Расуляллах, это не мусульманин». То есть, как бы желая сказать ему: не вставай. Это не мусульманин, это иудей, который умер и которого хоронят. На что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, ответил вопросом: а разве он не человек? Разве он не человек? То есть вот этот хадис доказывает, что жизнь человека неприкосновенна не только потому, что он наш брат, это наша сестра, он с бородой в мечеть ходит, да? Если это человек, это создание, он носит имя человека, то его жизнь неприступна для нас. Все. И все, что происходит, вот когда люди молятся своему Господу, Аллаху, да, и когда кто-то заходит и убивает, это очень страшно, очень страшно. Поэтому кеше гымры, ол кеше булган өчен кыйммәтле булырга тиеш. Һәм кеше җанын алу, менә ул ни өчен зур гынах? Аның бер сәбәбе: аны төзәтеп булмый. Үлгән кешене терелтеп булмый. Һәм хадистә килә, Иблис, генеральный шайтан, ул һәр көнне үзенең гаскәрен чыгарып җибәрә эшкә, объектларга, кешеләргә. Һәм һәр көнне ул алардан отчет ала, хисап ала. Кем нәрсә эшли алды, кем кемне адаштырды, нинди гынахка чумдырды, ничек аздырды. Һәм арадан кайсысы иң яхшы эш белән кайта, нәтиҗә белән, ул аларның башларына таш кидертә, корона кидертә. Менә бүген син җиңдең дип. Теге вымпел биргән кебек инде. Медаль бирә көн саен. Менә перехатной микән, юк микән белмим, ансы әйтелмәгән. Ул көн саен шулай поощрять итә, мактый аларны. Иблис, шайтан әйтә: кем бер мөминне адаштыра ди, бер мөселманны адаштыра, мин аның башына таш кидертәм ди. Шуннан соң берсе кайта һәм әйтә: Иблис ди, мин бүген бер семьяны таркаттым ди. Бер хатын белән ирне талаштырдым да, талак кылдырттым, семья айрылды ди. Җиңүме? Җик җиңү булмасын инде. Бу бит мөселман гаиләсе таркалды, бер гаилә таркалды. Ләкин Иблис артык шаккатмый. Иблис әйтә: ярар ди, айрылсалар тагын өйләнерләр, тегесе кияүгә чыгар ди. Шуннан соң икенчесе килә: мин бер кешегә ди, әти-әнисен рәнҗеттердем ди. Әти-әнине рәнҗетү зур гынах. Менә мин рәнҗеттердем ди, ул әнисен, әтисен рәнҗетте ди. Шуннан соң Иблис әйтә: ярар ди, изгелек кылыр да, әти-әнисе белән дуслашыр тагын ди, гафу үтенер ди. Ягъни төзәтер ди хатасын. Шуннан соң өченчесе килә, өченче шайтан килә. Иблис ди, бүген бер кешене ширик кылдырдым ди. Монда инде китте ширик гынахасы, иң зур гынах. Ширик кылды ул ди, кылдырдым ди, тырыштым ди. Шуннан соң Иблис моңа гаҗәпләнә, сыклана һәм әйтә: син, менә син ди, ягъни хәзер сиңа кидертәм таҗны ди. Шуннан соң Пәйгамбәрбез әйтә, дүртенчесе килә ди. Һәм әйтә ди: мин ди, ике кеше арасына кирдем ди. Һәм шул кадәр араларын буздым ди. Алар сугышып китеп, беренче икенчесен үтерде ди. Үтерттем ди.
Шуннан соң Иблис шатлана, куана һәм әйтә: "Менә син ди, менә син бүген иң беренче ди һәм таҗны шуның башына кидерде." Бу җиңүче булып чыга. Ни өчен? Хәтта ширк кылдыртучыга да түгел. Әти-әнисен рәнҗетүчегә дә кидертмәде бит. Ир белән хатынны айырганга да, чөнки алдагы хаталар, гынахлар зур булсалар да, аларны төзәтеп була. Аларны төзәтеп була. Семьяны җыеп була. Әти-әнине рәнҗетсә дә, баласы тәүбә итеп, гафу үтенә ала. Әти-әни гафу итә. Ширк кылган кеше, әгәр дә үлгәнче тәүбә итә икән, Аллаһ ансында кичерә. Ләкин бер кешене үтерсәң, үлем фәрештәсе килеп җанын алып китсә, кире ул җанны кайтарып буламы? Булмый. Менә ни өчен? Ягъни кайтарып булмый торган, төзәтеп булмый торган гынах булганга күрә, Иблис таҗны шуңа кидертте. Һәм менә җәмәгать тормышта еш кешеләр арасында шундый хәлләр була. Кеше гаебе белән кай вакыт үзе теләмичә дә башкаларның каннары кыйыла. Кемдер эчкән хәлдә эшереп руль артына утыра. Әле түбән Камада эшләгәндә бер апа шалтырата. Хәзрәт, синең ди гайда танышларың юкмы ди? Әйтәм, бар әле, узган атнада протокол төзегәннәр иде. Нәрсә булды әйтәм? Менә кияү ди элеккән ди, бик каты элеккән ди, хәлифәт итәләр ди. Сөйләшә алмыйсыңмы начальник гае белән ди. Әйтәм, нәрсә сөйләшергә соң анда? Нишләгәнсең? Ише бүләккән ди. Әйтәм, Аллаһка шөкер, Гомар ибн Хаттаб вакытында булса, аны әйтәм, аны камчылап кыйнарлар иде әйтәм. Шуңа күрә җирсен җыяу. Һәм рәхмәт әйтсен, кеше бермәгәнгә. Берсенең гомерен җимермәгәнгә. Әле әйтәм, анда 1 ел беләнме, ярты ел беләнме бик җиңел кутыла. Бармыйм да, җырмыйм да. Әле Гомар ибн Хаттабка ләксә, аңа камчы белән суктырыр дип әйттем. Шуңа күрә кемдер ишеп, ярар мин сөйләшәм, мин килешәм ди. Һәм соңыннан кемнеңдер өстенә менә карагыз, күпме күреп торабыз, Алла сакласын. Шулай бит кеше таптата. Аннан тегендә монда шабып, тегене җайлый, моны җайлый, төрмәдән кутылмакчы була. Җәмәгать бу дөньяда кешеләрне җайлап була, ләкин Аллаһны җайлап булмый. Һәм син ул кешене үтергәнсең икән, аның әти-әнисенең рәнҗешен аның белән генә битереп булмый. Битереп булмый. Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтте, кыямәт көнендә бер кеше килер ди, канга баткан булыр ди. Канга баткан булыр ди. Һәм ул ди икенче берәүне сүрәп килер ди. Икенче берәүне сүрәп килер ди. Һәм Аллаһ Тәгалә каршына басып әйтер ди, "Я Раббым, соралы бу кешедән ди. Нигә мин үтерде ул ди? Ни өчен ул мине үтерде?" дип кыямәт көнендә Аллаһ каршына киләчәк. Менә Аллаһ шунда сораячак. Һәм тиешле җәзасын бирәчәк. Шуңа күрә җәмәгать, кемдер бу дөньяда кытылырмын ди, хөкүмәт законыннан кытылырмын ди, Аллаһыныкыннан кытылып булмый. Кемдер белә торып, кешеләргә үлем сата, беләбез, наркотик белән, тегесе белән, бусы белән баймакчы булалар. Юк, җәмәгать. Кешелек Аллаһ Тәгалә кулында. Һәм Аллаһ кына хәл итә, кемгә качан китергә. Шуңа күрә кем бу нәрсәгә кысыла, ул Аллаһ белән эш итәчәк. Аллаһ сакласын. Шуңа күрә Раббым безгә үз гомерләребезне саклап, якыннарыбызның гомерләрен саклап, кешелекнең гомерен саклап, бер-беребез белән тату дус булып яшәргә Раббым насип итсен. Инде кемнәрнең шушында кырыклап, хәзер инде бәлки саны арткандадыр, чөнки күпме яраланган кешеләр бар. Раббым инде аларның җаннарын шаһидләрдән кабул итсә иде. Җомга көнне гыйбадәт өчен килгәннәр, һәм инде Раббым инде җир өстен шушындый җинаятьләрдән үзе сакласа иде, һәм аларның гаиләләренә сабырлык бирсә иде, ныклык бирсә иде, тол калган хатыннарына, ятим калган балаларына Раббым үзенең ризыкларын бирсә иде. Аллаһ Тәгалә дуаларны кабул итүче, гынах хаталарны кичерүче. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ваз зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.